Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм ике фикер, ә калганы тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы, тапшыруыбызның даими дини эксперты Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вәгаләйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөньяви фикерне тәкъдим итә популяр җырчы һәм эшмәкәр Азат Фазлыев. Хәерле көн, Азат. Хәерле көннәр. Әссәламү алейкум. Вә алейкум әссәлам. Хөрмәтле кунакларыбыз, без инде тапшыруны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез. Кәефләрегез ничек? Нинди хәл-әхвәлләрдә яшәп ятасыз, хәзрәтебез? Әлхәмдүлилләһ. Тормышыбыз алга таба бара инде әкренләп. Ир кешегә эше мөһим, гаиләсе мөһим. Ир кешегә якыннары мөһим. Шуларның шатланып яшәгәннәрен күрсәң, һәр нәрсә үз урынында булса, эшеңдә, гаиләңдә, тормышта, без инде бик шат, бик бәхетле, әлхәмдүлилләһ. Аллага шөкер. Зур рәхмәт, хәзрәт. Азат, синдә кәефләр ничек? Аллага шөкер, бик әйбәт. Күңел тынычлыгы, гаиләдә барысы да әйбәт. Хәзрәтнең сүзләренә кушылам. Барысы да тәртип булганда инде ул Яшәве дә күңел рәхәт, җиңел. Аллага шөкер. Әйдәгез шушындый Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ дигән ноктада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлешендә хөрмәтле фикердәш янәшә утырган фикердәшенең эшчәнлегенә үз мөнәсәбәтен белдереп китәргә тиеш. Азат, янәшәңдә мөхтәрәм имам хәзрәтебез Рөстәм хәзрәт Ясәвиев утыра, дингә мөнәсәбәте бүгенге көндә нинди, җырчы Азат Фазлыевның? Шуны беләсе килә иде, рәхим ит әле. Дингә инде ул мөнәсәбәт, Аллага шөкер, көннән-көн якынаям дингә дип әйтәсем килә. Намазларымны укый башладым. Аллага шөкер, калдырмаска тырышам биш вакыт намазны. Барсы да Аллаһ Тәгалә кулында. Барлык адымыбыз, барлык сулаган һавабыз, барлык эшебез, һәрбер эш алдыннан Аллаһ сиңа тапшырам дип эшемне башлыйм. Шуңа күрә барсы да, әлхәмдүлилләһ, барсы да дөрес юлдан барабыздыр дип уйлыйм. Амин, рәхмәт җавабың өчен, Азат. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәгездә танылган җырчы Азат Фазлыев, җыр-музыка сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Без күрәбез, Бүгенге кебек тапшыруларда күп кенә җырчыларның, күп кенә мәдәният хезмәткәрләре, сәясәт белән, башка өлкәләр белән бәйле булган шәхесләрнең, танылган шәхесләребезнең катнашуларын. Монда килгәч, димәк, сандыклары буш түгелдер инде. Димәк, нәрсәдер бар, димәк, диндә инде күпмедер дәрәҗәдә намазга, уразага, гыйбадәткә Кереп китеп, әкренләп Аллаһ каршында изгелек кылып тырышалар инде, әлхәмдүлилләһ. Монсы бик шатландыра. Танышып уздык, хәзер акрын гына тапшыруыбызның тагын да кызыклырак төп өлешенә, фикерләшү өлешенә аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, бүгенге фикер тапшыруына тема итеп, һәр чор өчен дә, һәр көн өчен дә актуаль булган теманы, сәламәтлек темасын алдым. Беренче сорау шулай яңгырар. Хөрмәтле хәзрәтебез, мөмкин булса, бисмиллаһ сүзе белән сездән башларбыз. Дин аша дәвалаумы, рәсми медицинамы, халык медицинасымы? Сәламәтлекне ныгытуны нәрсәдән башларга соң, хәзрәт? Рәхим итеп җавап биреп китмәссез микән? Әгъузубиллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аллаһу лләзи халакакум мин даф, вә җәгъәлә мин бәгъди дафин куә, вә җәгъәлә мин бәгъди куәтин дафа вә шәйбә, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне, ди, дөньяга зәгыйфь кыяфәттә җибәрдем. Зәгыйфь, мохтаҗ. Сабый дөньяга туган вакытта үзе әллә нәрсә эшли алмый инде. Үзен үзе тәэмин итә алмый, ашый алмый, эчә алмый. Янында әнкәсе, әткәсе булмаса, ул бер бичара нәүмиз, бер мохтаҗ булып кала инде, мескен хәлдә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, зәгыйфь хәлдә бар иттек, ди. Аннан соң әкренләп, ди, сезгә, ди, көч-куәт бирәбез, ди. Әкренләп аякка басабыз, йөгереп китәбез, чабабыз, укый башлыйбыз, димәк, әкренләп гыйлемнәр алабыз, ниндидер вазыйфалар, кәсепләр үзләштерәбез, көч җыябыз, куәт җыябыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бу аятның ахырына таба Вә җәгалә мин бәгъди куәтин даъфән вә шәйбә. Көч-куәттән соң, ди, яңадан әүвәлге булган көчсез хәлегезне, зәгыйфь хәлегезне кайтарабыз һәм әле өстәп чал чәч бүләк итәбез, ди. Шәйбәһ дигән сүз, ул инде чал чәч яки аксакал була инде. Һәм бу шәйбәһ дигән сүз үсемлекләр дөньясында без исен ярата торган, авыл җирендә үсә торган ак әрем. Ак әрем дә шул ук сүз белән атала. Димәк, сакалларыбыз, чәчләребез ак әрем төсле була инде. Һәм тагын бер үсемлек бар, шәйбәтул аҗуз. Шәйбәтул аҗуз, ягъни әбиләр әреме турыдан-туры мәгънәсе, ләкин асылда бу үсемлек мүк. Мүк. Димәк, безнең халыкның яшь барган саен мүкләнеп беттең мәллә дип бер-берсенә эндәшүе, димәк, бу табигый нәрсә. Күрәсең, гарәп теле бик матур тел, бик һәр сүзнең мәгънәсен асыл итеп аңлата торган тел. Шуңа күрә Коръәннең гарәп телендә мәгълүматны төгәл бирә торган телдә иңүе искиткеч, димәк, гаҗәп, гаҗәп тоела инде, билгеле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә саулык биргән икән, кадерен белергә кирәк. Әйе, диндә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм ике әйбердә шифа бар диде. Беренчесе Коръәндә шифа, икенчесе балда шифа бар. Коръәндә дә фиһи шифаул линнас, балда шифа бар дип әйтелә. Безнең бабайларыбыз, әбиләребез бал ашаган, конфет ашамаган инде. Һәм тагын бер нәрсә, Коръәндә шифа. Коръәндә шулай ук аять бар, димәк, Вә нунәззилү минәл Коръәни мә һуә шифаун вә рахмәту лил муъминин вә лә язидуз залимин илля хасара. Аллаһ Тәгалә әйтә, димәк, без Коръәнне мөэминнәр өчен рәхмәт һәм шифа рәвешендә иңдердек, ди. Рәхмәт һәм шифа. Коръән укуда күп рәхмәтләр булыр, күп бәрәкәтләр, күп иминлек, тынычлык булыр, фәрештәләр иңәр, тыңлап торыр икән. Ә укыган кеше, тыңлаган кеше, иншалла, шифасын да алыр. Безнең бабайларыбыз, әбиләребез өшкереп яки өшкертеп шифа таба торган булганнар, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә без бу якны да инде халыкка тәкъдим итәбез, аңлатабыз мәгънәсен, шифа бар дип. Коръән укуда күп төрле хикмәтләр бар дип беләбез һәм элек галимнәрнең әйткән сүзе булган икән, Коръән укыган кешенең хәтере чуалмас. Деменция дигән нәрсә картларга, өлкән буынга килә торган авыру бит инде ул. Инде Коръән уку белән мәшгуль булган, Коръән ятлау белән, аны өйрәнү белән мәшгуль булган кешенең баш миендәге булган соры матдәләре активрак эшләр һәм, иншаАллаһ, баш мие аның картаймас. Менә шундый мәгълүматлар. Рәхмәт, хәзрәт, җавабыгыз өчен. Дөньяви фикерне дә тыңлап китик. Азат, дин аша дәвалаумы, рәсми медицинамы, халык медицинасымы, барысы да мөһим кебек. Ә сәламәтлекне ныгытуны нәрсәдән башларга соң? Барысы да Ходай бүләге. Әйе бит. Шуңа күрә аның дин аша дәвалау да, менә хәзрәт тә әйтте, дога белән кеше тынычлана, ничектер үзенә күңелдә тынычлык таба, ул шулай ук күңеле тыныч булмаса, чирләре дә чыга дигән кебек. Ә ул вакытта инде теге нервный системалар да үз урынында кала дигән кебек. Чөнки сабырлык барлыкка килә. Ә сабырлык бүгенге көндә бик күп әйбер нервдандыр дип уйлыйм. Шул сабырлык булмау аркасында кеше нервлана башлый, башка чирләр чыга. Әлбәттә, теге өшкерүләр, ниләр, без бигрәк тә инде артистлар теге халык каршында чыгыш ясыйбыз, күп халык каршында күз тиюләр дә була. Шул догалар белән, бәлкем, хәзрәтләргә өшкертеп, инде шулай ук теге чистарынабыз, үзебездән авыр энергияне алдырабыз. Ә аннан соң инде медицинага килгәндә, ансы шулай ук Аллаһ Тәгалә аны юкка гына бирмәгән. Ничектер шулар аша ярдәм итү юлын күрсәткән. Теге ул да Аллаһ Тәгаләнең барлыкка китергән өлеше дип әйтәсем килә. Халык медицинасы инде ул. Шулай ук кеше Аллаһ Тәгалә үстергән үләннәрдән, башка әйберләрдән ничек кеше үзен дәваларга өйрәнгән. Ул электән килгән бит инде ул, хәзер генә түгел, аны димәк, электән инде сигналлар килгән дигән сүз. Менә шулай шулай эшләсәң, шулайрак була дигән. Шуңа күрә барсы аның кулында, өчесен дә файдалыдыр дип, файдалы дип әйтәсем килә. Өшкеренеп тә торырга кирәк, Намаз да укырга булган кеше, теләге булган кеше бик ярдәм итә барысыннан да. Һәм инде халык медицинасын, әлбәттә, белеп кулланганда. Белеп, ул бит инде мин үзем эшмәкәр буларак, халык медицинасы бездә инде менә эшебездә нәкъ шундый ук халык медицинасы кебек бер өлеше бар. Ул ничек менә шу үләннәрдән эшләнелгән төрле нәрсә дип әйтим, витаминнар. Ләкин аны медицина белеп эшли, кайчан аның файдасы бар икән, чөнки ул тикшеренгән. Ул теге себер ничек атала, кая ничек атала, бар бит әле миллек диләр, себерке диләр, теге мунчага керә торган. Аны бит инде көз көне җыймыйбыз. Аның үзенең вакыты була. Яфраклары кыелмый торган, яфракларында витаминнары була торган, шуны яшь вакытында гына җыеп калабыз. И монда да үләнен дә төрле вакытта җыю дөрес түгел, белеп җыярга кирәк. Шуңа күрә мин теге үземнең эшемнән килгәндә, профессиональ яктан, галимнәр ягыннан тикшеренгән, лаборатория тикшергән яктан бу әйберләр дөресрәк җыела. Ә халык арасында инде, әлбәттә, кемдер белеп җыя, кемдер белми җыя, кемдер ишеткәннән күреп кенә, ә, менә моны эчәргә кирәк дип әйттеләр, эчеп куя. Төрлечә була, ләкин файдасы булсын. Амин, шулай булсын, рәхмәт, Азат. Хөрмәтле хәзрәтебез, сәламәт булуның бер юлы хәрәкәт итү, ди галимнәр. Сер түгел, бүгенге кешегә хәрәкәт җитеп бетми кебек дөньяда. Хәзерге көндә кешегә хәрәкәт җитәме соң? Мөселман кеше, әгәр дә биш вакыт намазын укый икән, ул инде минималь күләмдә булса да хәрәкәтләнә. Һәм аның хәрәкәте Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәткә юнәлгән, аның күңеле, нияте, бөтен җаны, тәне Аллаһ каршында басып торуга басып тору белән бәйле. Фәвәлли вәҗһкә шатрал мәсҗидил хәрам, Аллаһ Тәгалә йөзеңне Әл-Хәрам мәчетенә таба юнәлде, юнәл дип әйт, юнәл, юнәлдер дип әйтте икән, димәк, без инде намазга басканда кыйблага карап, кыйбланы танып басабыз, әлхәмдүлилләһ. Без инде намаз алдыннан тәһарәт алабыз, госелнең нәрсә икәнлеген беләбез, чисталык, пакьлык, тазалык, саулык, алар бөтенесе бәйләнгән инде, әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт, хәзрәт, белдергән җавабыгыз өчен. Сәламәт булуның азат бер юлы хәрәкәт. Хәзерге көндә кешегә хәрәкәт җитәме, ничек уйлыйсың? Минем үземә шәхсән хәрәкәт җитми. Җитә. Җитми. Җитми. Ә, җитмимени? Ә, мин син чабасың, мин әйтәм, җитә. Җитми. Ул, ничек дип әйтим, күбрәк гел юлда, гел машинада, утырып эшли торган җирдә дә булабыз, әйе бит. Чыгышлар ясау булмаганда инде бигрәк тә хәрәкәт әз. Ләкин менә шушы хәзрәт әйткәнчә, биш вакыт намаз үзенекен сиздерә уңай якка. Уңай, уңай якка. Чөнки хәрәкәт итмәүгә караганда да бу бик күп аерма бар. Ничектер үзеңне хәрәкәт итмәгәндә бит ничек организм туктап калган кебек. Ничектер туктап калган кебек. Обмен веществ дип теге русчалатып әйткәндә инде дөрес эшләми. Хәрәкәттә бәрәкәт дип юкка гына әйтмәгәннәрдер, шуңа күрә һәрбер нәрсәдә хәрәкәт итәргә кирәк. Эштә дә, өйдә дә, организмда бар нәрсә хәрәкәттә була тиештер дип уйлыйм. Бүгенге көндә күп кеше машинага утырган. Аңлап, аны шулай ук аңлап эшләргә кирәк. Спортка да аңлап килергә кирәк, ни өчен кирәк икәнен. Болай гына йөреп кайтыйм әле дип түгел. Йөргә чыкканда мин шулай дип уйлыйм. Күбрәк, но бу якны без төзәтеп барабыз. Аллага шөкер, бар якны төзәтергә тырышып барабыз. Син сәхнәдә дә теге музыкаль телеканалларда бергә эшләргә туры килде бит. Иң тирләп пешеп чыккан җырчы син идең. Ну, анда да син көчеңне шулай торып куясың, хәрәкәт бик күп бугай. Хәрәкәт ул вакытта, әлбәттә, концертлар булганда хәрәкәт бар. Ә менә сезон ябылгач та ул бигрәк тә сиздерә. Рәхмәт, рәхмәт белдергән җавабыгыз өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, сәламәтлек җәүһәр, сакламасаң бик тиз югала ул. Ни өчен кеше авырта башлагач кына сәламәтлеген кайгырта башлый соң, хәзрәт? Белдереп китмәсме? Адәм баласы, күрәсең, шулай корылгандыр инде. Алдан хәстәрен күрә белми. Яшьлегенең көчле, пәһлеван, әзмәвер, баһадир вакытының кадерен белми, шөкер итми. Кайвакытта мактанып та китеп, башкалар алдында рекордка, санга, күрсәткечкә омтылып, бәлки авырын да күтәрә, көчәнә, өзлегә дип әйтәбез бит инде, өзлегә, шулай бит. Картайгач, олы яшькә җиткәч, бәлки исенә төшә күпләрнең бит инде. Карале, яшь чагымда нәрсә генә эшләмәдем икән, җүләр булганмын икән дип, күп әби-бабайлар авызыннан ишетергә туры килә инде. Бездә сәламәтлекне саклау дигән нәрсә соңгы елларда керә, әлхәмдүлилләһ, күпләр инде спортзалга йөри бит инде, кемдер ниндидер спорт төре белән мавыга. Кемдер чаңгыга баса, кемдер йөреп кайтыйм әле дип гаиләсе белән каядыр чыгып китә, кемдер йөзүгә бара бит инде шулай. Болар бөтенесе, билгеле, саулык өчен бик кирәкле әйберләр. Ләкин моның белән бергә мин әйтер идем, безнең халыкның саулыгын боза торган әйберләрнең берсе ул күп ашау. Күп ашау, чамасын белмичә ашау. Элек әгәр дә, мәсәлән, Әгәр дә без сорау бирәбез икән, элек мөселманнар көнгә ничә тапкыр ашады икән дисәк, анда ике тапкыр ашаганнар дип әйтелә. Адәм баласы өчен иртән һәм кичен ашау рәвеше күрсәтелгән инде. Инде хәзерге чорга килгәндә, иртәнге ашка кадәр дә ашала, кичке аштан соң да ашала, алар арасында беренче тапкыр ашала. Кунакка барса ашала, өйгә кайтса ашала дигән кебек. Адәм баласының тормышының яртысы гел ашаудан торамы әллә дип уйлап куясың кайвакытта. Бигрәк тә мәҗлес, бигрәк тә никах, бигрәк тә, әйтик, башка төрле табыннар күргән вакытта инде безнең бер сәгатебез, сәгать ярым вакытыбыз ашап кына уза. Ул теге башка сыймаслык әйбер инде, дөресен әйткәндә. Гаҗәпләнерлек. Шуңа күрә саулыкның кадерен белгәндә, ризыкның чамасын да белергә кирәк. Бәлки, кечерәк тәлинкәләр алырга кирәктер инде. Зур тәлинкәләрне куеп, э, алыштырырга кирәк савыт-сабаны. Аннан соң ризыкларга бәлки э, безнең хуҗабикәләребез сәламәтлеккә авыр булмаган җиңелрәк ризыкларны күбрәк кушсалар, бәлки, хәерлерәк булмасмы инде. Үлән белән генә тукланучылар, ләкин мин шәхсән моңа каршы, чөнки Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә фәсалли ли раббика ванхар, син башта намаз укы, аннан соң корбан чал дип әйткән икән, димәк, терлекне бугазларга чалырга кушкан икән. Без бит инде аның итен ашыйбыз, шулай бит, сөтен эчәбез, тавыкларның йомыркасыннан файдаланабыз, ягъни Аллаһ Тәгалә кош-кортны, хайваннарны адәм баласына хезмәт итәр өчен бар иткән. Коръәндә бу турыда аятьләр күп. Кайбер хайваннарга утырып йөрер өчен, кайбер хайваннарның итләрен ашар өчен, сөтләрен эчәр өчен бар булган җан ияләре бит инде алар. Шуңа күрә һәрберсен авыз итәргә кирәк, ләкин чамасы кирәктер инде. Шул чамасын гына белеп җиткермибез кайчак. Рәхмәт, хәзрәт. Азат, ни өчен кеше авырта башлагач кына сәламәтлеген кайгырта башлый, дөнья фикере нәрсә дияр? Хәзрәтнең сүзләренә кушылып, бәлкем катырак та әйтеп атырмын. Хәзер кеше теге әйтәләр бит әле, халык телендә сүз бар. Хәзер кеше эшләп түгел, ашап үлә дип. Чынлап та теге ашауга бик әйбер күп әйбер кайта. Э, ни өчен э, алдан ук ул элек бигрәк тә инде хәзер э, соңгы вакытларда чынлап та кеше үзенең сәламәтлеге турында минемчә күбрәк уйлый башлады. Менә бу пандемияләрдән соң бигрәк тә Мин бит инде икенче эшмәкәр буларак, безнең бит инде шул сәламәтлек ягына каратылган юнәлештә эшлибез. Менә без ул вакыттагыны чагыштырабыз, аңа кадәр вакытны чагыштырабыз һәм шушы пандемияләрдән соң вакытны. Кеше чынлап та үзе турында уйлый башлады, кеше витамины нәрсә икәнен белә башлады, кеше дөрес туклану нәрсә икәнен аңлый башлады, ничек тукланырга кирәк икәнен. Бөтен кеше түгел, күпмедер проценты. Аннан соң инде кеше алдан терәлгәч кенә теге үз башыңа төшкәч кенә аңлый башлыйсың дигән әйбер бар бит әле. Шуның кебек теге үз башына төшкәнче үк аңлый башлады дип әйтәсем килә. Ул инде төшкәчтен анда уже шиге булырга мөмкин. Без инде шушы теге биргән үзебезгә гәүдәбезне, организмыбызны, сәламәтлегебезне вакытында машина да бит бензин салмасак бармый. Шуңа күрә теге безнең организмда ул машина кебек, һәрбер нәрсәсе вакытында витаминын биреп тормасак, вакытында топливосын, суын эчеп тормасак, йөреп тормасак, тик торгызсак, машина чери башлый бит. Шуның кебек теге организм туктый дип әйтәсем килә. Шуңа күрә мин үзем Шәхсән безнең өебездә кухняда почмак бар. Почмакта витаминнар, бөтен нәрсә. Без балаларыбызны да шуны үстерәбез. Хәзерге вакыттан ук витаминнар булсын өчен. Һәм инде шуны әйт, алып барабыз дип әйтәсем килә. Үзебезнең социаль челтәрләрдә дә күрсәтәбез әйбәт. Субханалла, кеше аңлый башлады. Бу дөрес туклану, менә бу хәзрәт әйткәнчә, өйдән башларга кирәк, теге телне дигән кебек, телне саклап калу кайдан? Өйдән. Сәламәтлекне саклап калу кайдан? Өйдән башлана. Чөнки иң беренчедән мин эндәшәсем килә гүзәл затларыбызга, тормыш иптәшләребезгә, әниләребезгә, чөнки алар безгә ашарга пешерә. Дөрес файдалы ризыклар, витаминлы ризыклар, артык майлы булмаган ризыклардан, аны итен дә ашап була бит. Аның бөтен ризыгын ашап була, дөрес итеп тукланганда. Чөнки алар пешерә, без ир кеше үзебез пешереп йөрмибез, пешергәндә ашыйбыз гына. Балалар да, тормыш иптәше дә, ирнең дә, балаларның да сәламәтлеге, минемчә, күбрәк алар кулында һәм ныграк та булачак. Рәхмәт, Азат, белдергән фикерең өчен. Финал соравына да килеп җиткәнбез. Сау кешегә Аллага шөкер көн дә бәйрәм, хәзрәт. Сәламәт булу серегез белән уртаклашып китегез әле, ничек сәламәт булып калырга соң? Хәзрәтебез, мөмкин булса, рәхим итегез. Җәмәгать, бу сорау 90-ны, 100-не тутырган, авызында тешләрен саклаган, башында, башында аек фикерен саклый алган, хәтерен саклый алган әбиләргә, бабайларгадыр инде бу сорау. Әле без андый дәрәҗәгә җитмәгәнбез. Инде Алла Тәгалә шулай җитәргә язсын, саулык турында кайгыртырга язсын. Билгеле, гади генә менә бу төшенчәләр. Иртән торгач мөселман кеше Аллаһка шөкрана кыла. Шатланып, сөенеп уяна, шулай бит. Йокларга ятканда шулай ук догасын укый, намазларын укып ята бит инде. Әлхәмдүлилләһ, йокыга, аппетитка зарланган юк, әлхәмдүлилләһ, яту белән йоклап китәбез. Бәлки бер үзенчәлек бардыр, спортны ярату калган инде канда, әлхәмдүлилләһ, кечкенәдән көрәшеп үсәргә туры килде. Спортны яратып, йөгереп, чабып, сикереп, турникны яратып үсәргә туры килде. Бөтен җирдә турник инде, өйдә турник, эштә турник, әниләрдә турник. Әлхәмдүлилләһ. Хәзрәт булгач бит инде, Җәлил хәзрәт әйткән шикелле, мәҗлес ул аш өстәле түгел, эш өстәле безнең өчен. Шуңа күрә бераз инде чамаңны белергә, итәгеңне җыеп йөрергә туры килә, сакланырга туры килә. Һәм хәзерге хәрәкәт җитмәгән заманда бит инде бераз үзеңне карарга туры килә инде. Шуңа күрә хәрәкәтләнәбез кулдан килгән кадәр, әлхәмдүлилләһ. Беренче, икенче, җылы су белән юынганыбыз юк бер дә. Әлхәмдүлилләһ, гел салкын су белән коенабыз. Ул инде кыш көне салкын су боз кебек салкын инде. Әлхәмдүлилләһ, көнгә беренче мәртәбә коенасың. Бик шат, бик рәхәт хис итәсең үзеңне, бик көчле хис итәсең. Зиһеннәр ачылып китә. Һәм хәзрәт кеше ул инде көн саен нәрсәдер ятларга, укырга тиеш булган кебек, гыйлем алырга тиеш булган кебек. Әгәр дә гыйлем алмаган көне булса, аның бушка узган, әрәмгә узган шикелле була. Шуңа күрә менә бу салкын су белән коену ул инде баштагы булган кан тамырларын киңәйтә, зиһенне яхшырта, ачып җибәрә инде, әлхәмдүлилләһ. Кайвакытта өчәр-дүртәр сәгать кенә йокласак та, менә шул салкын су белән коенып, хәрәкәтләнеп, гыйбадәт белән, кешеләр белән аралашып йөреп, көн узып китә инде. Аллаһның рәхмәте, тормышыбыз шулайрак. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, Азат, икегезгә дә бу сорау. Диндәге кеше сәламәтрәк дип әйтә алабызмы? Билгеле, эчми, тартмый инде һич югы. Хәмер эчми, тәмәке тартмый, сүгенми, кешеләр белән әрләшми, кирәкмәгәнгә кәефен бетерми, дип уйлыйбыз. Бераз тынычрак, сабыррак була инде мөселман кеше. Намаз кан йөрешләрен яхшырта дип ишеткәнем бар, хәзрәт. Сөбханалла. Азат, син ничек уйлыйсың? Нервный системасы урында була инде. Ул кешенең. Ничек сәламәт булып калырга, Азат? Дөнья фикерен тыңлыйк әле. Үзеңнең дә сәламәт булу серең белән уртаклаш әле. Ну, беренчедән, үзеңне дә яратырга кирәк инде. Яратырга кирәк инде. Чөнки үзеңнең бездә ничек бара бит инде ул. Электән әти-әниләр нәрсә әйтәләр? Безнең өчен яшә, без балалар өчен яшәдек диләр. Без балалар өчен яшибез, балалар өчен яшәдек, балалар өчен эшлибез диләр. Мин менә хәзер вакыт барган саен бу әйбер белән бик килешеп бетәсем килми. Ни өчен дигәндә, алар үзләрен карамаганнар. Ә балалар дип яшәгәннәр. Ә кеше менә без хәзер үзебезне карамыйча, минем дә өч балам бар. Мин үз-үземне карамыйча, әгәр Аллам сакласын инде, Ходай сакласын, чирләп китсәм, минем белән берәр нәрсә булса, минем балаларымны кем караячак? Шуңа күрә кеше, минемчә, уйлыйм, башта иң беренче үзен карарга тиеш. Үзе сәламәт булганда, ул аның көче дә була башка кешегә ярдәм итәргә дә, башка кешене карарга да, балаларга да булышырга, барысына да. Шуңа күрә бары тик шул сәламәтлек өчен бүгенге көндә бик күп әйберләр бар. Теләк кирәк, ялкаулыкны бетерергә кирәк. Аның күбесе ялкаулыкка терәлеп кала. Ашауга әзерләүдә ялкаулыкка терәлеп кала, тренажерка залга да ялкаулыкка эләгеп кала. Барысы да. Вакыт бар, вакыт җитә. Мин менә үзем хәзер соңгы вакытта социаль челтәрләрдә үзе эш буенча гына кереп чыгам. Теге карап нитеп бик утырмыйм. Ни өчен дигәндә, мин аңладым, күпме вакытым шунда калган. Менә шул вакытны үзеңнең эчендә үткәреп була, файдалы итеп тә, бөтенләй тормышыңда. Шуңа күрә үзебезнең кулыбызда, Аллаһ Тәгалә кулында, тыйганнардан тыелып, рөхсәт булганнардан теге бәрәкәтләрен күреп яшәгәнсез. Рәхмәт, хәзрәт, рәхмәт, Азат, белдергән фикерләрегез өчен. Ә хәзер тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тәмамлап, аның финал өлешенә тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешенә аяк басабыз. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә фикердәшләр бер-берсенең эшчәнлегенә бәйле күңелләрен борчыган бер сорауны бирергә тиеш булалар үзләренең фикердәшләренә. Хөрмәтле Азат, синең күңелеңдә нинди борчый бергән дини сорау бар? Рәхим ит, Рөстәм хәзрәт янәшәңдә. Рөстәм хәзрәт, менә ураза вакытында хәзер бит инде бик күп кеше Аллага шөкер теге уразада дип әйтәсем килә. Кемдер инде сәламәтлеге төрлечә, организмы төрлечә. Менә мин бер танышым, ул тотып килде уразаны һәм инде соңгы 10 көн эчендә 10 көн эчендә аның теге хәле бетә башлады. Хәле китеп, һәм инде ул эшенә дә бармыйча, барыбер тотып бетерәм мин дип, өендә теге артык адым ясамыйча, мәҗбүри тотып бетерергә, теге хәл булмаса да, тотып бетерергә җыена. Бу дөрес әйберме, бу Аллаһ Тәгалә моны кабул итәчәкме? Бит Аллаһ Тәгалә күрә. Теге әйбер дә бар бит, әгәр кешенең хәле юк икән, авырта икән, аңа мәҗбүри түгел дигән шундый әйберләр дә әйтәләр бит. Әйе, ураза тоткан вакытта, билгеле, һәр кеше үзенең шәхси хәленә карарга тиешле. Бөтен кеше дә савыт түгел, бөтен кеше дә сәламәт түгел. Кемнәндер күзе авырта, кемнәдер колак, кемдәдер колак авыртуы бар, кемдәдер аш кайнату системасында булган әгъзалары авырта, мәсәлән. Шуңа күрә күп галимнәребез бу очракта мөселман булган табиблар белән киңәш итәргә әйтәләр. Бу артык түгел, димәк, киңәш итәргә тырышырга кирәк. Ялгыз гына, димәк, хәл кылырга ярамый андый вакытта. Эзләнергә кирәк, укырга кирәк, гыйлем алырга кирәк бит инде. Ислам дине аңларга кирәк, ул авыр дин түгел, ул җиңел дин. Җиңел дин. Һәм Аллаһ Тәгалә адәм баласының ураза тотам дип инде каядыр мескенләнеп, эшен дә эшли алмый торган, гаиләсен ашата алмый торган, димәк, гыйлем ала алмый торган, үзенең тормышын алып бара алып бара алмый торган итеп бер мескен хәлдә ятуын теләми, билгеле инде. Юридуллаһ бикумул юсра вә лә юриду вә лә юриду бикумул усра, ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә ди Аллаһ Раббыгыз җиңеллек тели, авырлык теләми ди. Авырлык теләми. Чыгарылма, димәк, әгәр дә авыр икән, саулыгы мөмкинлек бирми икән, табиб әйтте икән, энем, син ураза тотма, синең фәлән диагнозың бар. Әгәр дә ураза тотсаң, бу диагнозың, димәк, көчәячәк, авыруың артачак, син харап буласың, балакаем, дип әйтә икән, ул вакытта ураза тотмыйсың. Әгәр дә терелә торган булсаң, бу авырудан терелгәннән соң, бер көнгә бер көн исәбе белән тотып бетерәсең, кайтарасың. Әгәр дә бөтенләй сиңа, димәк, мөмкин түгел икән, табиблар әйтүе буенча ураза тотуың, ул вакытта бер көн өчен 400 сум күләмендә фидия түлисең. Бер айга инде 12 мең була, мескеннәргә түләнә инде ул. Инде фидия дә түли алмасаң, акчаң юк, ул сиңа мәҗбүри түгел андый очракта. Бәлки, фидияне соңрак җыярсың, җыярсың, мал-мөлкәтеңнән, димәк, алып куелыр мескеннәр файдасына. Ләкин әгәр дә син мал-мөлкәтең бер дә юк икән, бу сиңа мәҗбүри әйбер түгел. Хәтта фидия түләвең дә. Шуңа күрә ислам диненең җиңел дин икәнлеген аңларга кирәк. Коръәндә Аллаһ Тәгалә фәттәкуллаһ мәстәтәгътум, булдыра алган кадәр тәкъвалыкта булыгыз, диде. Булдыра алган кадәр. Алдан уйларга кирәк, булдырып чыгасыңмы син, юкмы. Билгеле, ниятләп керергә кирәк. Инде әгәр дә синдә авыртуың көчәйде икән, әгәр дә чирләрең килеп чыкты икән, хәлсез егылдың икән, аның хасияте, димәк, файдасы булмас иде. Рәхмәт, хәзрәтебез. Азат, җавап алдыңмы? Әйе, әйе. Рәхмәт. Мин уйлаган идем инде, чынлап та теге. Без бит үзебез авырайтабыз бар әйберне. Рәхмәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәгездә Азат Фазлыев, танылган җырчы. Нинди соравыгыз бар икән җырчы кешегә рәхим итегез. Әйе, бая гына Азат әйтеп узды инде, эшмәкәрлек белән шөгыльләнәм. Мин кешеләрнең саулыгы хакында кайгыртабыз дип, үләннәр белән, башкалар белән шөгыльләнә дип аңладым инде. Безнең халыкны кызыксындырган бер сорау бар, чәй мәсьәләсе. Эчеп караганыбыз бар, кытай чәен дә, һинд чәен дә, сәйлүн чәен дә, грузин, төрек, әзербайҗан чәйләрен дә. Безнең татар чәе нинди булырга тиеш һәм анда нинди үләннәр салу мәслихәт икән? Үзебезнең бер ысулыбыз, Үзебезнең бер юлыбыз юк микән? Чәй, татар чәй ярата бит инде, барыбер сер түгел. Бик кызык сорау, рәхмәт. Чәйләр буенча теге мин инде бу сферада эшлим, теге лабораториясендә эшләмим, әлбәттә. Мин врач та түгел. Ләкин теге үзем куллана торган продуктларны әйтәсем килә. Чәйне үзем дә яратам, татар чәйсез тора алмый. Кытай чәйләре андый белә дип эчкәнем юк. Чынлап та әйтәм, теге үзем үзебезнең продуктны кулланган кеше буларак әйтәм. Бездә менә Кытай дигәннән, аны бездә күбрәк инде Алтай үләннәреннән, чөнки үзебезнең российский компания булгачтын, Алтай үләннәреннән һәм инде грибрейшн дигән ишеткәнегез бар микән? Гөмбә дип әйтәләр инде. Элек теге үстерәләр гөмбә дип. Шушы кушылган чәйләр алар юк. Бу чәйләр бездә сатыла, бездә безнең тәкъдим итәләр, безнең компаниябез тәкъдим итә. Бу чәйләрне кытайлар бик күп эчәләр. Алтайдан аны, Россиядән, ул Россиядә ул бик күп үсә, аны менә мин новостиларны, яңалыкларны караганда да бер шундый очракка 70 процент Кытай ала шушы үсентене Россиядән сатып ала, Россиядән. Бу инде нервный клеткалар өчен һәм инде раковый клеткалар һәр кешедә бар бит инде. Шушылардан ничектер теге бераз шифасын биреп торучы гөмбә дип санала. Мондый кибетләргә кереп карадым кызык өчен, Казандагы башка кибетләргә дә. Ләкин андый состав белән чәй юк. Теге бәясе бар әлбәттә. Алай теге баш бетерлек бәя түгел, ләкин теге әйткәнчә сәламәтлек өчен әлбәттә кирәк. Бу лаборатория тикшерелгән. Ә мин ничек яратам үзем? Мин кая керсәм дә татар чәе. Миңа теге русча атап әйткән максимально үлән булсын. Үлән юк. Тәмле булсын, аны үлән тәме килеп торсын. Теге элек бит әле ул авылда күп кеше бит инде мәтрүшкәсен дә җыя, ромашкасын да җыя. Аннан соң башка үләннәрне җыя, аны киптерәләр. Менә ул вакыттан ук бит инде калган теге ялкаулык дигән әйбер, ул инде чормага менгезеп куялар, ул анда кибә, ул аннан соң перәвезләнеп бетә, ул аннан соң күкси башлый, яз көне тотар да чыгарып ташлыйлар. Менә хәзер шундый әйбер китте, менә бу Казан соңгы вакытларда чынлап та күп җирдә чәйләрне тәмле итеп ясый башладылар. Аны профессионаллар да бар инде, хәзрәтләр арасында теге чәйләр җыючылар бар бит инде, белеп җыючылар. Ә мин керсәм дә, мне русча атап әйткән травяной татарский чәй дип әйтәм. Шуңа күрә теге махсус үзебездә, үзебездә генә әйтеп бирдем, нинди чәй икәнен бит. Анда шиповник бар инде аның. Анда теге, смотря нәрсәгә, төрле яклар бар бит инде организм өчен былай эчә торган чәй дә бар, дәвалый торган чәйләр дә бар, төрлесе. Шуңа күрә инде вакытында дөрес җыелган үләннең, аның температурасында, вакыт температурасында, дымлылыкка карап дөрес җыелган үләннең һәрвакыт любойның файдасы буладыр дип уйлыйм. Белгечләр белмичә җыймас, белмичә әйтмәсләр. Хәзер интернетта да бик күп әйберләр, ләкин дөрес җыя белгәндә генә. Рәхмәт, Азат. Күбрәк үлән булган чәй татар чәе, диде Азат хәзрәт. Миңа. Җаваптан канәгатьме хәзрәтебез? Әйе, һәр адәм баласы үзе яшәгән төбәктәге үләнне эчсә хәерлерәктер инде. Аллаһ Тәгалә юкка гына бирмәгәндер безгә аларны. Рәхмәт, хәзрәт, рәхмәт, Азат, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен. Алла бирса, хәерле, матур, нәтиҗәле тапшырулар булсын иде. Гаҗәп матур фикерләрне бүгенге тапшыруда, хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә тыңладыгыз, сезгә дә тапшыру ошагандыр дип өметләнәбез һәм кабаттан сезгә бүген безнең белән булганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Ә бүгенге тапшыруда катнаштылар, дини фикерне тәкъдим итте Мәркәзебезнең Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы, тапшыруыбызның даими дини эксперты Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә саулыктан, сәламәтлектән аермасын. Аллаһ Тәгалә авыруларыбызга хәерле шифаларын бирсен. Мескеннәргә Аллаһ Тәгалә көч бирсен, куәт бирсен. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә булган ризыкка, саулыкка, байлыкка шөкерана кылып, шатланып, сөенеп яшәргә насыйп әйләсен. Амин шулай булсын, рәхмәт хәзрәт. Дөньяви фикерне тәкъдим итте популяр җырчы һәм эшмәкәр Азат Фазлыев. Хөрмәтле тамашачылар, беренчедән рәхмәт шунда чакырганыгыз өчен сезгә. Хәзрәтләр белән менә шулай итеп аралашып утыру насыйп булган. Ишеткәнебез бар бу нәрсә дип әйтим инде, тапшыру турында. Озын гомерле булсын, күп тамашачыларыгыз булсын, караучылар булсын, файдалы булсын һәрбер кешегә. Ә инде безгә нәрсә әйтәсем килә, тамашачыларга, халыкка күңел тынычлыгы булсын. Бүгенге көндә бик тә кадерле күңел тынычлыгы, тынгысыз дөньяда, исәнлектә, бары тик матур көннәрдә, шатлыклы вакыйгаларда гына күрешеп, очрашып, аралашып яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын, рәхмәт, Азат. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән дә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр, әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.